Qozonga mana forumga nindi tilaklar, nindi o'ylar bilan keldingiz? Endi men keldim 3-tapqir Qozonga forumga. Именно mana bu forumga. Bigrakda birinchi tapqir kelganda da shuncha tanishdim, tugan shekilli bo'lib qoldik. Mana bu forum tatarlarni boshqa yerda yashagan tatarlarga u совсем bo'lak. Вот bunda yashagan tatarlar allar даже anglamaylar. Nindi ul bizga zo'r bayram, и nindi ul bizga опыт. Ilmira xonim, Qirg'izistondagi tatar xotin-qizlarimiz nechik yashaydi? Nindi ishlar boshqara? Ой, bizda tatarlar bigrakda shunday endi turishsalar, bilmayman. Men o'ylayman, что millat to'g'risida aytsak, что tatarlar birinchi. Eng yaratib o'tkazadigan bayramlaringiz? Endi Sabantoy, конечно, Sabantoy. Nega men aytam, bizda bekaybat bayramlar bor, конечно, но артистлар kelmaylar. А Sabantoyga вот menga лично keля народный артистлар. И men sizga aytam, shu вот Фердинанд Фатхи degan народный артист бар. Ол уже 6 tapqir bo'ldi. И тагыда келәсе, значит, biz shunday аны матур каршы алабыз. Biz аны яратабыз. И нинди башка артист кийсә дә, аны да туган шикелле шундай әйбәт каршы алабыз. Ничек уйлыйсыз, менә мондый форумның гомумән биргә җыелган хатын-кызлар өчен файдасы бармы? Конечно, бар. Бар файдасы. Конечно, бар. Вот хәзер генә без инде кичә килдек, хәзер генә утырдык, сөйләштек. Яңа нәрсә нинди ниләрне үткәрәләр, без ишетәбез, безгә ул яңалык. Мин күп танышып, связь поддерживаю, ничек. Элемтәләрне Тутам, да, күп ниләр белән. И алар нәрсәне үткәрәләр, например, бездә шундый нәрсәләр юк. И миңа ул нинди урок. Үзегез белән якыннанрак таныштырыгыз әле. Кем сез анда нәрсә белән шөгыльләнәсез? Мин Алимҗанова Эльмира Валиевна, Татар-Башкорт Мәдәни центр Иделнең рәисе. Менә сезнең шушы Идел оешмасы үзәгенә халык йөриме? Йөри. И мен сезгә күбрәк дә әйтәм, не только безнең халык йөри, мин Кыргызстанда яшәп, и башка милләтләр дә киләләр. Эльмира Валиевна, ничего без так булмасак, ой, килегез дип. И кыргызлар, үзбәкләр, башка милләтләрдә рәхәтләнеп киләләр. Алар белән нәрсә кызыксындыра? Ни өчен киләләр алар? И даже аннан да күбрәк әйтәм. Яшь балалар бездә, яшь балалар, кыргыз милләт, яшь балалар. Рәхәтләнеп киләләр, сорыйлар безнең Абдулла Тукайны бигрәк тә яраталар. Абдулла Тукайны укыйлар, шигырьләрне, безнең костюмларны яраталар, шул костюмларны киеп, бийләр, җырлыйлар татар телендә, кыргыз балалар. Кыргыз балалар. Милләттәшләребезгә нинди теләкләрегез бар? Инде дус булыйк, безне исегездән чыгармагыз.